Шираттагы кутлау сәләмен Мәскәү шәһәренә ашырабыз. Бүген үзенең 32 яшьлек матур туган көнен Новоспасск бистәсендә туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Гөлнара Камил кызы Каримова каршылый. Күркәм гомер тантанасы белән ихластан аны әбисе Равиля Абдулалимовна Надыршина, әтисе Камил Закирович, әнисе Фәхимә Исмаиловна Алмакаевлар, тормыш иптәше Илгиз, улы Рамазан, кызы Ясмина кытлап, иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Алтын алмабыз, сөекле балабыз, балдан да татлырак булган оныгым һәм сеңлебез. Син кичкенәдән үк бик тыйнак, сабыр, акыллы, гүзәл бала булып үстең. Гомердә дә якыннарыңны рәнҗетерлек сүзләр әйтмәдең. Бүген дә без сиңа карап гел сокланып яшибез. Шөкер Алла, үз гаиләңне тудырып, акыллы һәм уңган тормыш иптәше дә, яраткан әни дә була алдың. Шул бит бу дөньяда яшәү максаты балам. Әкренләп кенә тормыш иптәшең белән барын да булдырып киләсез. Иң мөһиме, алдыгызга куйган туры юлдан читкә тайпылмагыз. Бер-берегезне хөрмәтләп, юл биреп яшәгез. Шушында гына сез тормыш җил давылларын җиңеп чыгачаксыз. Еракта яшәү сәбәпле без сезне бик сагынабыз. Шуңа да инде күрешүгә көннәр санап яшибез. Кадерлебез, алдагы гомереңдә бары имин көннәр телибез. Якыннарың сине хөрмәтләп яратсыннар. Кәефләрен төшерә торган хәбәрләр ишетергә язмасын. Бәла-каза синнән ерак йөрсен якыныбыз. Кыш кояшы бик ягымлы, синдәй кешеләр сыман. Бары кыш аенда гына гүзәл балалар туган. Февраль аенда китердек сине балам галәмгә. Шушы көннән бүләк иттең олы бәхет гаиләгә. Телибез ихлас күңелдән сиңа бары бәхетләр. Язсын алда сиңа шатлыклы киләчәкләр. Елмай да көл, моңайма син, күр, матур дөнья балам. Ихлас күңелебездән саулыкны мин сиңа теләп калам. Котлы булсын туган көнең, саулыгың арта барсын. Булган кайгы сагышларың бик ерак артта калсын. Гөлнара, бар теләкләргә дә чын күңелдән кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Тормыш куйган сынауларны заманага сылытыйбыз. Дөнья куып тик үзебез ялгыш адым ясыйбыз. Эх, замана, заманага карама, кадерин белеп дөньяның, матур яшәргә тырыш, шул чагында ямьле улы тормыш. Эх, заманага карама, кадерин белеп дөньяның, матур яшәргә тырыш, шул чагында ямьле улы тормыш. Замананы гаепләми яшик яратып кына, дуслар белән сагышларны бергә таратып кына. Эх, заманага карама, кадерин белеп дөньяның, матур яшәргә тырыш, шул чагында ямьле улы тормыш. Гомерләр матур узаул, без бит бергә булганда. Кыен чакта хәл белешеп, дуслар янда торганда. Эх, заманага карама, бу катлаулы дөньяда авырлыкларны җиңеп, яшәсен карчак уйнап көлеп. Эх, заманага карама, кадерин белеп дөньяның, матур яшәргә тырыш, шул чагында ямьле улы тормыш. Эх,
Zamanaga qarama bu qatlavlı dünyada Avırlıklarını jingip yaşasın qarşap oynap gülüp Bu qatlavlı dünyada Avırlıklarını jingip yaşasın qarşap oynap gülüp Yaşasın qarşap oynap